Мен Шүрәлинәне гомумән уйнаган идем җанкисәккәендә дә уйныйм һаман. Ләкин бу гомумән икенче Шүрәлинә, бу Шүрәлигә илһам бирә торган хатыны. Әзерләндек бергәләшеп, Сәлим апа белән, Илдус абый белән, Илнур белән гел сөйләшеп, әңгәмәгә кереп, безнең репетициялар бик күңелле үттеләр. Шуңа күрә мин уйлыйм, безнең спектаклебездә Алла бирсә озын гомерле булыр дип ышанам. Албасты образы ул былай бүтүнләй гомумән алганда ул төрки халыкларына ул бик таныш образ. Безнең вариантта менә ул шундый юан, шундый килбәтсез бер адәм заты. Ул куркыныч та, һәм инде без инде бераз гына юмор да китердек шушы персонажларга. Шүрәлине көттегезме дигән спектакль безгә бик ошады. Андагы геройларның һәрберсенең уйнавы шундый искиткеч, профессиональ, тагын карыйсы килү теләге туып калды.